Xeyirli gün, hürmetli dostlar, sizin bilen School Life telestudiyani alып barışı İşbulcun Emine Hem Birganova Gülnaz salamlay. Kıvançlıla, hağışlıla bayram ol, yeni günü. 1945 yılın 9 mayından soң yerге 74 tapqır kelgen Ulu bayram әлле үзенең көсен югалтмай. Арабызда һугыш ветерандары кәмегән хайын, еңүдең баһаһы киресенчә арта бара. Уның дөнья кимәлендә тоткан урынын ныграк аңлайбыз, кадерен ныграк тоябыз төсле. 9 май илебезнең һәр гражданы өчен күптән инде изге байрамга әйләнде. Еңү көнен лаеклы билдәләү барыбызның да бурысы. Сөнки бездә һугыш җирдә кагылмаган бер гаилә лә юк. Шуңа күрә лә районыбызда еңүдең 74нче еллыгына әзерлек бик кызу барды. Район үзәгендәге тантаналар йола буенча байрамда катнашучыларның колоннага тезелүеннән башланды. Район үзәгендәге бөтә хезмәт коллективтары вәкилләреннән, укучылардан торган колонна һәлак булган якташларыбыз хөрмәтенә куелган һәйкәлгә тиктем тантаналы маршлар астында барды. Яу ялынында мәңгелек ятып калгандар, ут эснән исән сыгып та тыныч тормышта яралардан мәрхүм булгандар, тагы сафка басты кебек бу көндө. Үлемһез полк акциясы шулай итеп елдан-ел матур ялага әйләнеп бара. Күбеһе картатаһы, атаһы, әсәһе төшерелгән портреттар менән чыккан. Был көндө бөтәһендә һугыш ветерандарына булган хөрмәт берләштерде. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Шулай ук митингыла катнашучылар бөек еңүгә лаеклы өлеш индергән. Ягъвир якташларыбызны 1 минут тын торып искә алды һәм обелискка сәскәләр һалды. Байрам сараһы район мәдәният үҙәге хеҙмәткәрҙәре әҙерләгән бай йөкмәткеле концерт менән алып барылды. Кадерле ветерандарыбыз, без сезнең алдыгызда баш иябез. Барыгызга ныклы һаулык, оҙон ғүмер. Ғаилә именлеге теләйбеҙ. Рәхмәт һеҙгә тыныс күк йөҙө өсөн. Говорила, что не забудешь ласковых, радостных встреч порой.